Rayonda Авыл Советы авыл биләмәләре эчендәге юлларны кардан чистарту эше авыл җирлеге хакимиятенә төшә. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, соңгы елларда гына 22 авыл биләмәсенең 19-ы урындагы инициативаларны яклау программасы ярдәмендә тракторлы булды. Бүген нәкъ менә шушы техникалар кар фронты белән көрәштә тора. Иң беренче карны социаль учреждениялар урнашкан үзәк урамнардан чистарталар. Аннары тракторлар шәхси секторда эшли. Төзек урамнары, уңган халкы белән билгеле Ырсай биләмәсе елның-елына авыл юлларын кардан тазартуны үз көчләре белән аткарып чыга. Машиналар һәм җәяүлеләр хәрәкәт итәр өчен барлык уңайлыклар вакытында тудырыла. Шунысы сөенечле, 2 ел элек урындагы инициативаларны яклау программасы кысаларында алынган МТЗ-82 тракторы бүген авыл халкының зур ярдәмчесе, яшәү чыганагы булып тора һәм ул авылның барлык урам юлларын тазартуга зур өлешен кертә. Авылдагы 8 урамда вакытында тазартыла. Бүген трактор урамнарны киңәйтү өстендә эш алып бара, явасы карларны куярга урын әзерли. Ринат Хадимуллин, Ойгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.